Хәерле кич. Сәнгатьнең барлык төрләре арасында безнең өчен иң мөһиме кино дигән сүзләр яңгыраганга киләсе елга төгәл бер гасыр була. Хәзерге заманда кино идеологик корал гына түгел, саф сәнгать төре буларак күп санлы фестивальләрдә көч сынашу мәйданына да әверелде. Башкалабыз Казанның да үз традицион фестивале бар. Быел 18-нче Казан халыкара мөселман киносы фестивале 7 сентябрьдән алып 11-нә кадәр дәвам итәчәк. Конкурс һәм конкурстан тыш программада барлыгы йөзләп фильм күрсәтергә ниятлиләр. Хәзерге көндә фестиваль өчен яңа баскыч булып нәрсә тора һәм иң мөһиме аның Татарстан кинематографына йогынтысы нинди? Шул хакта фикер алышырбыз. Хөрмәтле кунаклар, тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмәү билгесе. Әлеге кинофестиваль барлыкка килгән генә чорларны бераз хәтерлим әле мин. Мөселман кинофестивале дип әйткәч, бераз гына шикләр дә булган иде. Бу кино сәнгатен, гомумән кино сәнгатен бераз гына шикләмәс микән? Безнең кинофестиваль ниндидер кызыклы материалдан читтәрәк калмас микән, мәхрүм калмас микән дигән шикләр бар иде. Бүгенге көндә ничегрәк кинофестивальнең хәлләре һәм без аны нәкъ менә кимсенмәде, читтә калмады дип әйтә алабызмы? Хәерле көн, исәнмесез, шикләнмәде. Киресенчә, менә соңгы 5 елда безнең илләр саны күбәйде. Менә быел әлбәттә ситуация карата инде азрак. Былтыр безнең 69 ил булды, быел 44 ил. Бу инде шул гаризалар бирү. Инде программага эләккән фильмнар, алар менә бүгенге көндә 20-гә якын. Чөнки безнең 20 флаг шунда ук булачак. Чөнки без каршы алабыз һәрбер делегацияне, һәрбер катнашучыны менә шул үзләренең илләренең флаглары белән. Шуннан инде исәпләргә була, программада 20ләп ил катнаша дигән сүз. Гаризалар буенча 44 иде. Исемнәргә килсәк, әйтик, елдан ел бер үк режиссерлар нәкъ менә шушы юнәлеш буенча барамы, әллә алар да төрлеләнеп киләме? Төрлеләнә. Мин бер үк режиссерларны әйтмәс идем дә, чөнки безнең яңа исемнәр менә быел шул кадәр ажиотаж русча әйтсәк инде, чөнки менә күп кенә илләрдә гомумән санкцияләргә карата бит инде безнең күп кенә илләр чыга да алмый, күп кенә илләргә дә халык чыга алмый. Менә шуңа күрә безнең быел Казанга килү шундый теге мохтаҗлык уятты һәм бик күп кунаклар була. Менә былтыр безнең 100-гә якын иде, быел инде 200-гә якын кунак. Шуңа күрә без инде бик куанабыз, шатланабыз. Менә шулай барсын инде дип, чөнки фестивальнең үсеше шуннан тора. Күпме ил катнаша, күпме яңа фильмнар, күпме яңа илләр катнаша, шул кадәр кызыграк була бит инде тамашачыга. Мансур абый, менә фестиваль халыкара статусына ия, безнең Татарстан кинолары бу дәрәҗәгә барып җиттеме әле? Сез ничек уйлыйсыз? Мин беренчедән гомумән фестиваль турында әйтергә. Минемчә, менә быел фестивальнең роле артачак, чөнки тормышыбыз нык үзгәрде. Һәм шушы фестиваль ул кино өлкәсендә, сәнгать өлкәсендә генә роль уйнамас. Гомумән безнең Россия дәүләтенең сәясәтендә катнашачак һәм юл ача менә Европа, Азия илләре белән, ислам дин илләре белән мөнәсәбәткә керергә. Чөнки хәзер бит инде шикләнде безнең тормышыбыз. Европа илләре катнашмый. Columbia Pictures'лар китте. Алар китте. Һәм менә мөселман фестивале ул юл ача бөтен Россиягә катнашырга, менә җиңелрәк менә мөнәсәбәтләрне урнаштырырга Африка илләре белән, ислам дине илләре белән, Азия илләре белән һәм башка. Агыман безнең өчен әлбәттә инде. Мин әйткәнем бар, менә бу гафуйда. Ул безнең менә локомотив. Менә безнең фестиваль, мөселман фестивале, ул локомотив, ул лакмусовый бумажка дип әйтәләр, диме? Менә безнең катнашу анда ул зур тәҗрибә. Ул җиңә алабызмы без анда, җиңә алмыйбызмы? Һәм менә ул зур сәясәт, һәм ул фестиваль безгә менә юл ача, менә катнашырга. Аннары безнең бөтен фильмнар шунда катнаша бит.
Мансур әфәнде, сез бик дөрес әйттегез. Ким дигәндә 100 елга бер тапкыр булса да, без көнчыгышка борылабыз. Кайсы вакытта ул вакытлыча да була. Ләкин бу якта, мәсәлән, Насур әфәндегә күчер идем мин. Сез бит барыбер дә хәзерге көндә көнбатышта күбрәк яшәүче һәм бу якка кайтып йөрүче кешеләрнең берсе буларак, ничегрәк кабул итәсез менә мөселман кинофестивале дигән вакытта без ул якны гына көнчыгыш илләрен генә күз алдында тута алабызмы? Әллә инде сезнең дә бу фестивальдә берәр төрле кызыксынуыгыз бармы? Сәмсез хәерле кич. Беләсезме, бу Казан фестиваленең беренче фестивальдән башлап мин Казанда, хәтта беренче фестивальдә 2005 елны аларның оештыручыларының арасында да мин йөгереп йөрдем инде, официаль булмаса да инде. Бик кызык булды, бик зур тарих икәнен аңлый идек без аның. Әлбәттә, Казан татар мөселман фестиваленең булуы Татарстан өчен, Казан өчен ул бик зур бәхет. Әлбәттә, моның турында чит илләрдә бик күп кеше белә. Мәсәлән, Германиядә яшәгәч, анда да миңа гел сорап торалар, фестивальне карап торалар. Хәзер бит интернет заманы булгач, барысы да аңлыйлар инде. Әлбәттә, Татарстан киносының күбрәк булуы өчен күбрәк булсын иде димин. Чөнки татар киносы, төрки кинолары җир шарында бик аз. Күбрәк Голливуд та, күбрәк французлар, күбрәк Болливуд. Татар киносының үзенең аның бер әсәре бар. Безнең тарих шундый зур, шундый тирән, әйме? Шунда күпме батырлар бар бит инде. Шуннан битмәс, төкәнмәс куе кебек ул. Шуннан күпме әйбер алып кинолар төшерергә була. Ләкин акча юк. Менә карагыз, Татарстан режиссерлары 40лап кинокартина тәкъдим иткән, 14 фильм программага кертелгән. Ләкин без бу фильмнар турында белмибез. Кая алар Миләүшә Ләбибовна? Кая ул фильмнар? Менә берсен хәзер карап китәбез, Галия Бану фильмын. Аннан сөйләшүбезне дәвам итәрбез. Туганнан бирле мин дөньяның матурлыгын тасвирлаган әкиятләр тыңлап үстем. Ләкин хәзер мин тормышның бөтенләй башка икәнлеген аңлый башладым. Менә Галия Бану фильмы, аның режиссеры кем, кайчан төшерелде ул сез? Әзгенә тарихын беләсезме? Бу яңа фильм, Рифат Миндубаев һәм бу фильм нәкъ менә шул фестиваль өчен төшерелгән. Әлбәттә, фестивальдән соң алар татар кино шамы, тагын ниндидер дистрибьютор ашамы, алар аны прокатка бирә алалар. Һәм бүтән фильмнар безнең республика буйлап йөри. Менә йөрми дигән сүз ул дөрес түгел. Менә монда кайсына? Мондамы басырга кирәк? Республика дигәннән, республика буенча йөри дигәннән, менә сез әле татар кино оешмасына җитәкче итеп билгеләнгәч кенә, сезнең беренче адымнарыгыз ул бүтән республика буенча йөреп, клубларны тикшереп, техник яктан аларның мөмкинлекләре бармы кино күрсәтергә, юкмы дигән эшне башлап җибәргән идегез. Менә бу эпопея нәрсә белән бетте, алар күрсәтеләме ул фильмнар? Бу эпопея бетмәде. Нигә ул бетмәде? Йөреп кенә чыктым, аннан соң бит инде эшли башладык. Бүгенге көндә безнең 178 нокта кайда киноны карарга була. Әлбәттә, аларның һәммәсе заманча форматта түгел. Менә бу кино фондыннан акча алынган муниципаль районнарда 32 заманча кинотеатр бар бүгенге көндә. Ә безнең республикада районнарында санап карасак, бу инде яртысыннан күбрәк дигән сүз. Ә калганы инде иске форматта эшлиләр, һәм инде безнең әле күп кенә районнарда шундый машина бар йөри торган, без аны кинопередвижка дибез инде. Аның белән инде авылларга чыгып йөриләр, һәм бүгенге көндә мин әйтер идем, 43 районда безнең бик актив эшләп бара, нәкъ менә шул кино күрсәтү оешмалары. Ул айга бер күрсәтеләме, атнага бер ничегрәк? Үзләренең кинотеатрларында әлбәттә алар бүтән фильмнарны күрсәтәләр. Без бит инде хәзер сезнең белән коммерцияга юнәлтергән кинотеатрлар турында сүз алып барабыз, әйме? Менә әлегә кадәр репертуарда төрле кинотеатрларда, коммерциядә, әйтик, Казанда шул ук Киномакс, шул ук Каро һәм башкалар, алар гомумән милли фильмнарны алмыйдыр. Чөнки анда күбрәк шул Голливуд һәм рус телендә кинолар иде. Хәзер бүгенге көндә менә шундый үзгәрешләр бара, һәм мин уйлыйм,
якын арада ситуация үзгәрер дип. Менә без Казан фестивале кысаларында эшлекле мәйдан эшлибез. Менә анда шул мәйданчыкта безнең кино базар дип әйтәбез инде. Анда быел Иран, Гарәп илләре, Төркия һәм әлбәттә инде Казакстан, Үзбәкстан, Кыргызстан үзләренең фильмнарын күрсәтәчәкләр һәм дистрибьюторлар шул фильмнарны карап сайлый алалар. Нинди фильмнар аларның кинотеатрларга туры килә, аларның аудиторияларга туры киләме, юкмы? Менә шундый мөмкинчелек быел без бирәбез. Әлбәттә инде бу хәбәрне ишеткәч, күп кенә дистрибьюторлар безгә Казанга хәзер ашкына. Алар кайдан килүче дистрибьюторлар? Мәскәүнеке ме алар? Мәскәүнеке дә бар, Санкт-Петербургта бар, Новороссийскта бар, Уфадан да киләләр. Һәм инде әлбәттә без чит илләрендә чакырдык быел. Алар да инде менә монда нинди регионнар кино күрсәтәләр, алар да үзара сөйләшеп сата алалар үзләренең фильмнарын. Шуңа күрә мин уйлыйм, менә шул эшлекле мәйданчыкта быел ниндидер менә үзгәрешләр булыр. Һәм ниндидер фильмнарын барыбер сайлап алырлар дип уйлыйм мин. Алайда Нәсүр әфәнде бер фикерне әйтеп өлгереп калды. Фильмнар төшерергә темалар җитәрлек, ләкин акча юк диде. Менә акчаны кайдан табырга һәм фильмнарга керткән акчаны ничек кире кайтарырга мөмкинлек бармы юкмы икәнлеге турында без сезнең белән рекламадан соң сөйләшербез. Кино турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Алмаз, әмма син үз фильмнарыңны прокатка чыгарасыңмы? Синең фильмнарны кинотеатрга барып карап буламы? Шул авыл клубында, район клубында? Әлегә фильмнар дип әйтү инде зурдан куып әйтү булыр. Луиза. Әлегә менә бер фильм гына чыкты, безнең ансы да булса документаль фильм. Әлбәттә без акча чекләр булды безнең. Акча чекләр прокатта. Якынрак бастырганбыз. Гомумән дөресен әйткәндә, тәҗрибә күпмедер дәрәҗәдә тупланылды. Татарстанда күрсәттек быелны күпмедер дәрәҗәдә без күрсәтергә теләгән шыр, ул ураза вакытына эләкте һәм беренче мин аңладым, безнең татарлар дингә шуннан да күпкә ныграк бирелә башлаган икән, дигәндә ураза вакытында күрсәтүнең фильм күрсәтүнең мәгънәсе юк. Инде Алла бирсә тагын бер тапкыр талпынып карарбыз дип уйлыйм мин. Күрсәтү ничегрәк оештырылды? Сез татар кино системасы аркылы Татар кино аркылы да булыр дип уйлыйм. Юк, сезләрне инде сөйләп дөрес түгелдер инде ул. Теге безнең Милошада бинна утырып сөйләшкәндә инде аны сайрым. Но шундырсын әйткәндә, безгә әле барыбер үзебезнең фильмнарны күрсәткәндә ниндидер уңайлыклар тудырырга кирәк, ник дигәндә башка регионнарда да күрсәтергә насыйп булды. Курган булсын, анда Нижний Новгород, анда берничә регионда күрсәтеп карадык. Анда әгәр дә син залны тутырасың икән, бездә барыбер ниндидер авырлыклар бар әлегә. Аны Мин әйтер идем, монда менә безнең татар кино тарафыннан Татарстан киносы көннәре оештырыла. Бу инде 3нче ел рәттән бара. Менә быелгы безнең Татарстан киносы көннәре 18 регионда булды. Ягъни без бүтән фильмнарны җыябыз, кайсы бер каталог ясадык, ягъни анда исемлек бар. Һәм кайда татар яши, алар үзләре сайлый ала, нинди фильмнарны күрсәтергә аларның кинотеатрларында. Менә ул эш алып барыла, әлбәттә без моның белән тагын да шөгыльләнәчәкбез, чөнки күрәбез татар халкының кайда гына яшәмәсә дә кызыксыну бар татар. Бу сорауга тагын бер яктан караш ташлыйсы килә. Зөлфия, сез төрле профессияләргә якын кеше, кино, театр һәм концерт дип алабыз икән. Зал тутыру дигәндә кайсысы җиңелрәк? Сез бит инде премьералар белән дә йөрдегез. Шул исәптән исәнмесез фильмы белән мәсәлән. Кайсысы тамашага тиләбрәк йөри тамашачы? Кайсы заманнарда? Менә хәзер бүгенге көндәме? Хәзерге көндә ничек дип әйтергә икән? Алар бөтенесе дә ничектер концертка гел йөргән кебек, хәзер концертка күбрәк җыелалардыр инде, белмим мин. Дөресен әйтсәм. Хикмәте нәрсәдә? Концерт узаграк барамы ул? Сәгать ярымлык фильм һәм 2 сәгатьлек концерт дигәндә 100 сумны концертка тиләбрәк. Әмма дә ләкин менә шушы мин катнашкан исәнмесез кинофильмны күрсәткәндә, презентациясын ясаганда, аннары берничә тапкыр кинотеатрларда күрсәткәндәйме, тамашачы шыгырым тулы иде. Тамашачы шуны хәтле матур итеп бик бирелеп карады шушы фильмны. Мин аңладым, әйтәм, әйбәт фильм төшерсәң, тамашачы тартыла, килә, агыла һәм рәхәтләнеп карыйлар. Аның бит инде әйбәт икәнен белеп килми. Ул рекламадан торамы? Ул менә ничек җәлеп итәргә? Алмас.
Менә башлаган сүземне тәмамлап торасым килә. Менә моңа Зөлфиянең сүзенә дә җавап булыр. Өстәмә үземнең 80нче елдагы яшьлегем булмайды ул. Кичкенә чагымны искә төшерәм. Әтием клуб директоры булганга күрә, Актанышта 2 кинотеатр бар иде, хәтерем алышмаса. Миңа мөмкинлек бар иде һәр вакытта кинотеатрга йөрергә. Мин барып утыра идем. Һәм истә калган әйбер шул 5-6 булды микән, 4-5 яшь булды микән, индийский кино, Индия киносы елайсы килә, анда елата торган бит кино. Кешедән уялып, карьяга чыгып утырып еладым рәхәтләндереп. Нәрсә дигән сүз? Халык әйбәт йөргән дигән сүз. Уялып чыгып утырылып булгач инде 80нче елларда. 90нчы елларда әле күпләрегезнең исегездәдер телевизорлар кертеп видео магнитофоннар кертеп куйдылар. Халык тамаша кичкенә телевизор карага шул кинозалларга йөрделәр. Ләкин анда башкачарак фильмнар күрсәтелә. Юк, анда юк. Мен бездә йөрдек, без Терминаторна йөрдек, без төрлесенә йөрдек. Мен нәрсә әйтәсем килә, шушы культура бездә югалтылды. Кая китте? Концертлар юк, кая китте дип өйдә видеомагнитофон барга килде һәм клубка йөреп булмый бит инде. Кинотеатрлар юкка чыгарыла башлады. Культура югалды, 20 елдан артык вакыт узды. Üzüldü дип әйтүбез инде без. Яңадан шакырдык. Минем әйтәсем килә, менә без хәзер менә Милаша Ләбинуна инде ул дәүләт эшлеклесе булып тора. Мин инде шәхсән теге эшкуар булмамы, анда эшмәкәр буламмы? Хәзер безгә берләшеп, нашы халыкны ничектер тәрбияләргә кирәк. Менә безнең төп бурыч. Менә тәрбия дигәннән тагын милли конкурска әйләнеп кайтасыбыз килә. Менә кичкенә генә эксперимент студиябызда, без 41нче ел балалары фильмы турында ишеткәнегез бармы? Ишеткәнебез бар. Барыбызның да. Барыбызның да. Менә мондый фильмнар турында. Мәсәлән, Республика 99, Республика 99, анда белмим. Татарский край Троицк, Таш, Дядя Миша. Әлбәттә, Милаша Ләбинуна сез беләсез. Менә Мансур абый, Зөлфия, Алмаз, Насыр абый ишеткәнегез бармы? Бу бит әле яңа фильмнар. Яңа фильмнар. 41нче ел балаларын. 41нче ел балалары ул прокатта булды. Ул бит анысы да яңа. Бу фильмнар нәрсә җитми, реклама җитмиме? Бу сез ялгышасыз монда. Алмаз менә бу кызыл төмәгә басалы. Нервыга тия башлады. Юк, мин сезгә бастым, я бүгенгә җитте. Хәзер бит килешәсеңдер. Башта әйдәгез Милаша Ләбинуна, без сез фикерегезне туплый торыгыз. Менә Республика 99 тизрен карап киттек, аннары дәвам итәрбез. Шәһәрдә хәзер әллә инде бик каты авыру җири, футуризм. Ахыр заман галәмәте. Алла сакласын, Алла сакласын. Здравствуйте, дорогие товарищи! Казань в 20-е годы признана центром авангарда. Поезжайте-ка вы по деревням нашей родной Татарии и займитесь там ликвидацией безграмотности. Аңлаталам ни өчен сез бу фильмны күрмәдегез? Чөнки менә яңа фильм барлыкка килгәч, авторлар, режиссер, продюсер, алар иң беренче фестивальләргә фильмны җибәрәләр. Менә бу фильм мәсәлән тиеш түгел, ярамый. Менә фестивальне узгач кына анда инде прокатка. Аны бит без фестивальдан соң да күрә алмыйбыз, Милаша Ләбинуна. Без инде кырылып менә бу фильм әлегә прокатка чыкмады. Чөнки алар әле менә быел фестивальгә генә бирделәр. Бер ел йөрделәр төрле фестивальләрдә. Анда бармы приз, җиңгәннәрме, җиңмәгәннәрме, анысы инде икенче мәсьәлә. Ләкин прокатка биргәнче безгә әйтәләр, без башта фестивальләрдә йөрибез. Менә бу реклама җитмәү дигән әйбер, ул дөрес сүз, чөнки менә әгәр без фильмны төшерәбез икән, мәсәлән, Мәскәүдә инде без әйткән Голливуд, аларның реклама бюджеты фильмны төшерү бюджетына тең. Ягъни без 200 миллионга төшерәсез икән, сезнең 200 миллион рекламага бар. Безнең регионда бу бюджет әлбәттә 15 миллион бу инде максимум безнең режиссерларга. Бер генә түгел, бөтен фильмнарга. Менә мәсәлән, без 41нче ел балалары 5 миллионга якын, 4 миллион 700. Менә Микулай Илшат төшерде, анда да инде әллә нәрсә түгел акчалары. Шуңа күрә әйтәм, менә бу реклама дигән әйбергә киң масштабта рекламага акча җитми. Шуңа күрә
күп кенә халык аны белми кала. Ул калдык акчалар бүленә инде. Һәр хәлдә бюджеттан күп акчаны яңа калдырып булды, шуларны тырышалар. Мансур әфәнде, темадан ерак киткәнче, менә ул вакыттагы, сез яшь вакыттагы дип әйтсәк тә була инде, индийский кино белән хәзер экраннарга килгән киноның аермасы нәрсәдә? Ни өчен шәһәрләрдә генә йөриләр хәзер, авылларда менә ул кино культурасы онытылды икән? Индийский кино яңадан куйсак барлар микән хәзер? Жоқ, ол культура гомумән онытылды. Бер нинди кинога йөрмиләр. Америка киносына да йөрмиләр, сез уйлыйсыз, татар киносына гына йөрмиләр дип, әйме? Мәсәлән, менә безнең Исәнмесез фильмы прокатта булды, әйме? Бер 50 үзәктә барды ул, әйме? Сарман үзәгендә инде, не, Сарман районнарында, төрле районнарда. Америка фильмнарында 4-5 кеше йөрсә, әйме, безнең фильмнарга йөрде 40-50 кеше. Бу бит инде зур уңыш. Бездә андай традиция дөресен әйткәндә. Менә Якутиядә андай традиция бар, әйме, кинога. Мин гел әйтеп барам, әйме, бездә традиция бар, театрга йөрергә, концертка йөрергә, әйме, башка традициялар бар. Ә менә кинога йөрергә бездә бүгенге көндә традиция юк. Менә шушындай традицияны ничек барлыкка китерергә, менә бу зур проблема. Аннары менә тагын зур проблема чынлап та фильмнарны күрмәгәннәр, әйме. Менә мәсәлән, ни шалтырата миңа Рузаль Мөхәммәтшин бер 3-4 көн элек. Карале, сез шундый шәп фильм төшергәнсез икән, исәнмесез. Язучы, ул шагыйрь, әйме, ул беренче чиратта премьераларда булырга тиеш. Юк, ул күрмәгән, ул йөрмәгән. Гаҗәпләнеп шундый шәп фильм. Телевизордан минем әнием дә күрмәгән татар фильмнарын. Менә минем әнием рәхәтләнеп, менә ул ТНВ-ның зрителе, әйме, тамашачысы. Ул гел телевизор карап утыра. Сарман районында минем бүтән туганнар карап утыралар. Безнең тамашачы шул хәр киң, әйме, киноларны аларны күргәннәр юк. Спектакльләрне карыйлар. Аерым проблема. Театр тәкъдим итә, бу аерым зур проблема. Аның дөрестән дә икенче ягы бар. Фильмнарны телевидение аша күрсәтеп кенә, аңа чыккан акчаны берничек тә кире кертеп булмый. Телевидение бер тапкыр алырга мөмкин, һәм шуны әйләндерә күрсәтергә мөмкин. Андый сорауны бик еш бирәләр. Инстаграмнан да, социаль челтәрләрдән дә тамашачылар ни өчен телевизордан күреп булмый? Без бит көтәбез, без бит карар идек. Без бит күп, алар киноны карыйсылары килә телевизор. Мин ничек җавап кайтарырга белмим. Ничек дип әйтергә кирәк әле? Кинотеатрларга йөрегез дип әйтергә кирәк. Чөнки телевидениегә бирсәң, аны карыйлар да, аннары кинотеатрга йөрмәячәкләр. Бу бит ике өлкә. Мин гомумән менә дилетант, мин кинода төшермим, сценарийлар да язмыйм. Мин тамашачы буларак шуны әйтә алам. Мин килешмим, Мансур абый, сезнең белән фильмнарны карамыйлар, йөрмиләр дип. Менә мин барган татар фильмнарына кырылып йөри кеше, чират тора. Шул фестивальләргә барганда, сез күрсәгез, анда бит 1 сәгать алдан кирәк чиратны теге алыр өчен, урын табыр өчен үзеңә. Татар фильмнарына кеше кырылып йөри. Һәм шуны да әйтергә кирәк. Менә рус фильмнары ничек? Без инде сайлана башлыйбыз рус фильмнар. Монсы начар төшергәннәр, монсының мәгънәсе юк, монсы фәлән фильм дип. Татар фильмнары ничек? Татар фильмнар төшерелгән икән, без шатлана карыйбыз. Ах, ничек яхшы төшергәннәр дип. Сезнең сүзләр тәнкыйтьлеләр. Менә карыйлар бит. Без әле менәмдә карарга әйбер юк. Режиссерлар юк. Юк, анысы дөрес. Фильмнар әлегә әлбәттә татар телендә күп түгел. Анысын инде ачыктан-ачык әйтергә кирәк. Безнең елына бер 3-4 фильм булса, бу инде безнең өчен зур уңыш, шатлык. Менә быел, мәсәлән, былтыр да, быел да фильмнар күп түгел бит инде. Менә алар бит инде бармакта санаулы бит инде алар. Шуңа күрә кеше, халык бик яратып карый. Менә күбрәк булган саен аның сыйфаты да артыр иде. Кеше сайлана башлар иде. Сез дә сыйфат артыннан куар идегез. Шулай бит. Безнең әле менә сөйләшүмдә ни өчен төшермиләр дигән менә шундый сорау туырга тиеш. Әзрәфәндә акча юк дип әйтте. Акча юк. Төшерү өчен акча кирәк инде, әлбәттә. Акчасыз кино төшереп булмый инде. Сез каян табасыз менә? Иң даими чыганак дип нәрсәне әйтә аласыз кино төшерү? Һәм соңгы төшерелгән фильмыгыз. Беләсезме, мин йөрдем, монда бәрелдем, монда сугылдым, акча бирүче бәрбер таба алмадым. Менә Муса Җәлил киносында сценарий яздым, 10 ел буена. Аны тикшерделәр, тарихчылар, бөтенесе барысы да бик яхшы нәтиҗә вәкилләрендә әйбәт диделәр, мактадылар. Ләкин төшерә башлаган коронавирус килеп бәрелдек. Коронавирус үтте бугай, онытылды инде ул. Хәтта бер кат йөрисегез була инде. Инде мин йөрмим, мен башка фикергә килдем. Ничек иттереп акчасыз татар киносы төшереп була? Ничек? Төшердек. Мин бер зур гимназияга килдем. Мәйдәм, әйдәгез сездә мәктәп ачабыз. Кино мәктәбе. Татарча кинолар төшерәбез. Татар теле авыр шәр кичергәндә, татар
теле үзегез беләсез мәктәпләр ябылган вакытны ничек иттереп һәм балаларга шушы татар телен сеңдерер, яраттыру өчен мин кино аша эшли башладым. Менә Татарстандагы кино индустриясе турында һәм милли кинематограф турында без Татарстан хәбәрләре чыгарылышыннан соң фикер алышырбыз. Milli kinoның үзенчәлекләре хакында сөйләшә башлаган идек. Бу сөйләшүне дәвам итәбез. Эфирда Таяның тастапшыруы. Насур әфәнде, сезнең белән менә ул кино мәктәбе турында әйткән идек. Быел кинематографистлар көне уңаеннан Илдар Егафаровның бер мәкаләсе чыкты һәм ул анда нәкъ менә шушы өлешне билгеләп узган иде. Муниципаль кино мәктәпләре юк бүгенге көндә. Әйтик, музыка мәктәбе бар, сәнгать мәктәпләре бар, ләкин кино мәктәбе юк дип әйткән иде. Сез мәктәп ачтым дип әйттегез. Ул шәхси мәктәп булып торамы? Ул шәхси мәктәп түгел, ул муниципаль мәктәп. Шул мәктәпнең эчендә кино кружок эшләдек. Һәм шуны киңәйтәбез. Балалар белән үзебез сценарий язабыз, үзебез төшерәбез, үзебез монтажлыйбыз, үзебез җырын язабыз, сүзләрен язабыз. Һәм балалар үзләре теләп шунда катнашып, үзләре карыйлар. Һәм менә дигән гөрләп бара ул. Бу иҗади өлеш, сценарийларны бик күп язырга була. Ул ничектер аңа кагаз белән каләмнән башка бер кирәкми. Кино төшерергә дигәндә җиһаз, аңа акча каян алдыгыз, ничек оештыра алдыгыз? Кино студия булгач бит инде ул табылырга тиеш дигәндә. Сценарий язу ул җиңел эш дип әйтмәйм. Чөнки аңа идея кирәк. Идея, ә җиһазлар мәктәптә үзендә бар. Мин мәсәлән шушы киноны шушы кисә телефонына төшердем. Җиһаз бар, бүгенге көнне идея кирәк, идея кирәк. Һәм җәлеп итәргә кирәк балаларны. Телефонга төшереп кенә ай-хай. Төшердек, аны барысы да исләре китеп карап утыралар. Насыр әфәнде, ничә камерага төшердегез моны диләр инде. 25 укучымы ничек? Менә бит меңләгән аудитория җыеп булмас. Аны хәзер мәктәпләрдә күрсәтеп бирәбез, шушы киноны беләсезме? Нинди фильм төшердегез сез? Авторушка. Авторушкадан кино, 69 ел беренче авторушка килгән вакыт авылга. Һәм шул авторушка югала, детектив, беренче мәхәббәт, ярыш, анда Тимур командалары, анда ветераннар, анда картлар турында тема име. Һәм хронометраж буенча күпмәрәк бара торган фильм. 1 сәгатьлек, ярты сәгатьлек. Не, 73 минут. Һәр хәлдә бу әйбәт эш инде, балаларны кино сәнгате белән таныштыру бик яхшы. Урыс балалары килеп миңа, Насыр Андарович, мы изучаем сейчас татарский язык, снимите нас, пожалуйста, тоже в кино диләр. Урыс теле дигәннән, менә сез бит инде, Зөлфия ханым, 25ләп фильмда катнаштыгыз. Сез фестивальне эченнән, тышыннан, яныннан белә торган кеше име? Милли киноның теле бармы? Ягъни ул татар телендә булырга тиешме? Ничек уйлыйсыз? Әлбәттә татар телендә булырга тиеш. Мин катнашкан фильмнар, менә беренчесе иң саллы, нәфис фильм. Мин аны бик яратам. 3 аяклы ат, Айдар яраткан язучыбыз Айдар Халим әсәре буенча төшерелгән фильм. Беренче тапкыр ул катнашты, нәфис фильм буларак. Төп программага керде име, шул Минбәр фестивале иде, исеме башка иде, шуңа күрә. Оператор эше буенча беренче урынны алды. Оператор эше буенча безнең Эдуард Сиддиков анда номинациядан алды, Гран-при алды. Менә шуннан безнең татар фильмы шунда беренче тапкыр шундый җитди адым белән, шундый җитди фильм белән кирип китте, шулай бит. Ә былтыр без 2 фильм белән алдык. Менә сыйфатын әйткәндә, сыйфат үсә минемчә барыбер. Бәлки ул алай торды тиз үсми күп итеп күренмидер, күзгә күренмидер. Былтыр без милли фильм номинациясендә алдык. Әпипә киносы белән аннары исәнмесез фильмы инде ул махсус президент Юк, тамашачы призы булды. Тамашачы призы. Президентның. Алайда без менә хәзер шушы уңышларны ничектер стабильләштерү турында сөйләшәбез. Миңа калса, моның өчен бездә җитди индустрия булуы кирәк. Насур әфәнде, әлбәттә, ул мәктәпләрдә йөри ала, ул ниндидер башлангычлар. Алмаз, бу очракта фильм төшерә башладык, индустрия дигән шулык җиһазлар буенча. Җитди фильм төшерерлек җиһазларны бүгенге көндә табып буламы Казанның үзендә? Була. Павильоннар, студияләр, камералар, студияларга килгәндә инде ансында сорау бар, ләкин инде аппаратурага киләбез икән, ансы барса бар. Акчам бар икән, студиясе бар. Хәзер бөтен әйбер бар. Шул акчаны әле дә фотоаппаратка төшерәләр дип әйтә. Ну, мен дөресен әйткәндә, беләсезме, мин нәрсә әйтәсем килә? Мин аны инде шу тапшырганда эшкә уйлап куйган идем. Үзем дә әйтеп китәсем килә, бу менә без бит күзгә кердек. Җәй буенда нәрсә эшләдең дигән
иншазыртар бит әле. Менә без 2 проект эшләдек. Берсе инде аның Азгар Абу Шакиров турында фильм, нәфис фильм, икенчесе тәрбия баскычлары дигән, анысы инде документаль укыту фильмы дип әйтик. Ул цикл буларак мәллә? Ул цикл тәрбия баскычлары цикл буларак бара инде ул 4нче өлеше. Безгә без әлеге проектлар өчен өзебезнең мәдәният министрлыгыннан аның грантын алдык. Сүздә грант бик кичкенә, чагыштырмача, ләкин бу безгә бик зур тәргиш бирде. Менә эшли башларга. Эшли башларга һәм сүз без инде үзебезнең кесәбездән чыгарып, нәрсәләрдер алып, нәрсәләрдер кулланып, әлеге проектларны инде эшләп бетереп барабыз. Нәрсә әйтәсем килә? Акча сорый белү ансаң әлбәттә кирәк. Мондый оешмалар, мондый инде зур студиялар эшлиләр икән, ансыда бик яхшы күренеш, ләкин әлегә ул юк. Шуңа күрә менә шундый этәргечләр булса да, ул бик яхшы булыр иде. Әйтәм бит инде һаман да бер үк балык башы безгә хәзер бергәләшеп, шушы халыкны дөрес итеп тәрбияләргә кирәк. Кирегә акча кертер өчен ник дигәндә киноны алабыз икән, ул нәкъ менә иң бизнеска якын сәнгать төре. Шуңа күрә әгәр дә без булдыра алабыз икән, барып чыга, аблай сыранып йөрүгә кала икән, һаман да без кемнәндер Орысча әйтсәң, будем зависеть инде. Бизнесқа бик якын дип әйттегез, ләкин бәяләрне әйтеп уздыгыз сез. Мин үзем дә бик ярак түгел кино өлкәсеннән 5 миллион, 4 миллион дип әйттегез. Бу Мәскәүдә төшерелгән фильмнар янында ул бюджетның яртысы да түгел, 4тән 1 дә түгел, 8дән 1 бармы икән, юкмы икән? Ул акчага сценарий гына язалар Мәскәүдә. Әйе. Менә бу очракта бәлкем безнең татар фильмнарына караш нәкъ менә шуның аркасындадыр. Мәскәү фильмнарының бюджеты янында, зур фильмнар янында, аларның рекламасы, купшы состав, исемле артистлар барысы да әйме бүтән кеше белеп торган. Китереп бастырабыз, мәсәлән, әйтегез, Альберт Шакиров төшергән бер фильмда. Мондагы Мунча ташы артистлары белән без генә белгән, мәсәлән. Менә бу аерымлык яхшы ук сизелергә мөмкинме? Һәм зыян салырга мөмкинме безнең кинога? Һәм зыян саладыр да инде ул. Әлбәттә зыян сала. Сыйфат турында сүз алып барабыз икән, әлбәттә никадәр сыйфатлы кино, шул кадәр тамашачы артачак. Бу бер. Икенчедән, монда бизнес дигәннән тагын бер фикер әйтим. Беләсезме, безнең республикада, гомумән, муниципаль районнарында билет бәясе 50-100 сум. Музейлар белән дә шул ук килешәм. Шуңа күрә, әгәр син бу фильмга күп акча кулланасың икән, әйтик, анда 15-20 миллион, аны бер ничектә кайтарып булмый республикада гына. Шуңа күрә безнең хәзер максатыбыз республикада гына түгел, Россиянең кинотеатрларына чыгу һәм бәлки халыкара прокатка чыгу. Шуңа без инде төрле юллар эзлибез. Мәсәлән, берсе инде аның, әйтик, бәлки бардыр инде, но берсе төрле илләр белән фильм төшерү һәм шул фильмны төрле илләрдә күрсәтү. Сез Казакстан белән эшлисез бит, әйме? Казакстан белән, Үзбәкстан белән. Менә тамашачы буларак тагын мин шундый фикергә килдем. Безнең күп кенә фильмнар, фестивальләр өчен төшерелә кебек. Прокатка түгел шул. Соңына Республика 99 әйтелә. Ни өчен тамашачыга барып җитмәде? Егетләргә фестивальләр буенча йөреп кайтырга кирәк. Чөнки исем кирәк иң беренче чиратта. Юган тырышалар халык өчен төшерергә. Ләкин шулай булып чыкмый. Исем алган ничә Мәскәүгә чыгып китә. Аннары фестивальгә генә чыга инде фильмнар. Ул фильм республиканың Татарстанның 100 елыгына төшерелгән иде. Менә хәзер ничә ел үтте? Хәзер бит инде безнең 2 ел узды бу. 2 ел узды инде, фильмны әле без күрмәдек. Ә ул шул вакытта күрсәтергә тиеш. Аңа дәүләт акчасы кердеме ул фильмга? Әлбәттә. Мансур әфәнде, кайда икән? Менә Миләүшә Ләюна Казакстан турында әйтә башлады. Без казаклар белән бергәләшеп эшләү бик күркәм күренеш. Ләкин Казак фильм дигән студия бар. Бүтән кешегә билгеле үзенең фильмнары белән. Үзбәк фильм дигән студия бар. Ни өчен татар фильм дигән студиясыз яшәдек без монда? Альберт, казакларның бер фильмыннан үзе карап китик, аннары дәвам итербез. Менә шул турда әйтәбез. О, көлгөнү жумайсыңбы? Жарайды. Жуак берейин. Жазира, жасыл кілемі өрнектеген, туған жерге дариға жер жетпеген. Ең өлкем, әлделей бер сен деп келем. Аңсап келем, сағынып, шөлдеп келем. Бала шағамды өзім асырап аламын. Айбарды іздеп жүр екен десем, атауыңды ішіп жүр екенсің ғой сен, е?
Бер караганда, сыйфатына караганда, бездә шулай төшерү мөмкинлеге бар, әйеме? Ләкин ни өчен менә мондый студиялар бездә күренмәй әлеге көнгә кадәр? Зур студиялар. Мин хәзер башка мәсьәлә турында әзрәк сөйләсем килә. Бизнес турында күтәрәдек, акча турында, матди мәсьәләләр турында, бу иң җитди мәсьәләләр бүген көндә. Менә акчаны аны прокат белән генә эшләп башкача эшләп була аны. Мәсәлән, тудырырга кино төшерергә шартлар. Ул процесс башланды Россиядә, ул хәрмә Курс шәһәрендә бара, Брянск шәһәрендә, чөнки Мәскәүдә кино төшерү бик авыр һәм бик төшемле, бик кыйммәткә төшә. Провинциядә төшерсәң аны, ул җайлырак. Безнең республика бик бай. Менә монда тудырырга кирәк шартлар тудырырга, бөтен шартлар тудырырга кино төшерергә. Һәм Мәскәүләр шунда киләчәк, монда киләчәк. Алырга техника бөтен, шул павильоннар, студиялар, киләләр, монда кунакханәләр бар, бөтен нәрсә, бөтен шартлар. Һәм алар үзебезгә, республикага акча түләячәк. Һәм шуннан соң менә бу безнең киноны күтәрергә башка юл. Альтернативный юл дип әйтәм, әйеме? Аннары менә бу Расул әйтте, Насур әйтте, эзлим акча, төрле аны бер тәртипкә кертергә кирәк инде. Кемдер нинди шыпырт юллар белән әллә каян эзләп йөри, каян алганы Дарахим бай акча, каян алган Илдар Игафаров акча, беркем белми, каян килгән акчалар, каядыр кем сөйләш алган, бу дөрес түгел. Бу тәртипле юл түгел. Аннары без шикләнәбез, бу кеше каян алгансың, бу откат алганмы, фәләнме, ничек алган бу акчалар, иеме? Шуңа күрә тудырырга кирәк фонд кино. Менә минемчә без хәзер тудырсак фонд кино һәм тәртипкә керсәк, менә бу беренче мәсьәлә, икенче шартлар тудырырга. Безнең республика һәм бу бик ашыгыч мәсьәлә. Безгә ашыгарга кирәк. Чөнки без аны эшләмәсәк, әйме, аны башкортлар эшли, аны удмуртлар эшли, башка республикалар эшли. Ә бездә бөтен мөмкинлек бар бүген көндә. Казан эксполар, әйме, алар уже әзер итәргә, әйме. Кино фонды турында һәм Татарстанның документаль фильмнарының язмышлары һәм киләчәге турында без рекламадан соң сөйләшербез. Татар киноиндустриясын ничек үстереп була? Шул хакта сөйләшәбез. Реаль күренешме, менә Мансур абый әйтә, үстерергә кирәк, фондны үстерергә кирәк, техника алып кайтырга, павильоннар һәм Мәскәүләр безгә килеп кино төшерә башлаячак ди. Татар фильм заставкасы белән аннары, не? Әлбәттә. Прокатка бирергә, прокатка алабыз, әмма бу ни дәрәҗәдә реаль күренеш? Кирәк, әлбәттә, монда берничек тә каршы килеп булмый. Бу сәясәт мәсьәләсе. Бу русча әйтсәк, политическая воля должна быть. Инде студияны төзү бүгенге көндә бу реаль әйбер түгел. Артык кыйммәткә китәме ул? Артык кыйммәткә беренчедән, икенчедән аны тутырып булмый, аның акчасын кайтарып булмый. Димәк, ул тик торачак дигән куркыныч бар. Бизнес ягыннан карасак, бу реаль әйбер түгел бүген. Безгә Мәскәү артык якын шикелле түгелме бу яктан? Менә Мәскәүгә барып кайту җиңелрәк бит инде, менә монда бер нәрсә эшли башласаң. Андагы павильонга барып төшереп кайту. Анда кыйммәтрәк төшә бит, кыйммәтрәк төшә бөтен нәрсә. Алар килергә тиеш безгә. Ләкин бит бер яңадан төзү түгел. Мансур, аны бит төзүгә күпме акча кирәк, аннары аны кайтарырга кирәк. Бизнес план ясаган идек без, но булмый, пак әлегә юк. Ул кадәр объем юк дип әйтәм. Башка шәһәрләрдә бар бит инде менә. Брянскида бар, Курскида. Ике шәһәр төшерәләр хәзер Мәскәүләр. Шунда баралар, шунда фильм төшерәләр. Әйтәләр, анда арзанрак. Миллиардтан күбрәк. Төзү генә. Менә без акча дибез, барысы да акчага килеп терәлә. Ә менә бит бар якут феномены, әйме? Алар әз акчага яхшы гына фильмнар төшерәләр кебек. Синең алмаз якут фильмнарын караганың бармы? Ничегрәк бәялисең аларны? Мин хәзер сүз әйтә башласам, монда душманга әйләнермен мин. Әйдә, мин сине куәтләп карыйм, Алмаз. Якут феномены нәрсәдә? Азак чыгып төшерәләр, үзләре өчен. Мансур абыйның сүзе буенча, беренче Мансур абыйның сүзләре буенча, сүздә студия 40 безнең ничә дистә регион бар, башкалар да төзерләр. Безнең кадәр генә акыл бардыр инде аларда да. Әгәр дә шуннан да бизнес модель буларак шундый ни уңайлы булса, инде кинофонд буенча монополия инде, синә тулы монополия булачак. Инде әз сумбала акчага дигәннән, шуннан да без сыйфат дип көрәшәбез, сыйфат. Нәкъ менә кадр сыйфаты көрәшәбез без. Камера алабыз, тигезсен, монысын, мондый ут куябыз, тигезсен куябыз, и китә безнең бәяләр.
Безгә башта сценарий язарга өйрәнергә кирәк, кешечә әйтеп. Аннан соң актерларны уйнатырга кирәк. Моның өчен режиссер эшли белергә тиеш. Тарих кирәк. Аннан соң оператор да эшли белергә тиеш. Кызыклы тарих кирәк. Әгәр дә без үзбәк фильмы яки казак фильмнары тотынабыз икән, бу студияларның зур тарихы бар. Бу инде Советлар Союзында төзелгән студиялар булар. Бездә ни өчен булмыйча калды? Аларда 20-нче елларда оешкан вакытта. Без бит автономия. Без ала алмадык үзебезнең. Без Союздаш республика. Союздаш республика була алмады. Фильмнарны караганда, әйме бүлдерәм сезгә әйтәм. Фильмнарны караганда грузин фильмы әйтәм, грузин фильм бар. Аннары карыйсың теге каратистлар турында үзбәк фильм бар бит әле теге Бүлбүл аглы җырлый өзгәләнә. Не бойся я с тобой. Шунда ярата идем. Ахырда үзбәк фильмы әйтәм. Нишләп юк татар фильм дигән әйбер. Аннары төшендем инде бит автономия республика. Шуңа күрә булмагандыр ул студия. Элегелектән булмаган. Казанская кинохроника булды. Бик гүрләп эшләгән иде. Монда күбрәк документаль фильмнар төшергән. Хәзердә хроника кирәк. Мин мәсәлән уйлыйм, менә бүгенге көндә без бүтән тормышны төшермәсәк, бер 20-25-30 елдан белмим нишләрбез. Күрсәтерлек әйбер булмый. Менә сез үзбәкләр белән төшереп карадыгыз бит, аның нәтиҗәсе ниндирәк булды? Үсеш булдымы, юкмы? Менә үзбәкләр яхшы фильмнар төшерә дип әйтәбез бит инде, әйме? Аларда да күрсәттек, бездә дә шулай пандемия Сезгә файдага булдымы ул менә бу үзбәкләр белән фильм төшерү? Анда бит шәхси акча белән төшерелгән, анда нинди файда булсын? Кызык булды. Менә бу фонд кино дигәннән куәтләп шуны әйтәсе килә, бер тәҗрибә булды. Без питчингка, ягъни акча сорый торган җиргә бардык, анимацион фильм белән. Ул багышланган иде Болгар һәм Биләр җирлекләре тарихына, һәм ул цикл булырга тиеш иде. Менә шунда без фонд кино, Россиянең кино фонды җитәкчесе белән күрештек. Егетләр анимация әйбәт, кызыклы тарих, балалар өчен күңелле булачак бу дип әйтте. Ләкин сезнең сөйләгән тарихыгыз ул Татарстан һәм Идел буе өчен актуаль. Ә без Рәсәй территориясендә эшләүче кино фонды буларак безгә масштаблырак тарих кирәк, чөнки безгә аудиторияның күбрәк кулашларга кирәк дип әйтте. Һәм күп кенә фильмнарга нәкъ шуның өчен Россиядән акча бирмиләр. Алар локаль, местечковый булып кала инде татарча. Шулай дип әйтәләр, әйе. Шуңа күрә монда тарих кирәк. Менә без бәйләнәбез, әйме, милли фильм, аны төшергән очракта да, әйтик, шул Казакстан, Үзбәкстан белән төшергән очракта да аның берничә версиясе булырга тиеш. Татарча, русча, үзбәкчә, казакча, инглизчә булсын, Төркия телләренә, төрек телендә булсын. Киңәйтергә кирәк. Бу әгәр инде без бизнес турында сөйләшәбез икән. Ну менә алайга китсә, аниме бар бит, ул бар тик менә ниндидер Корея темасы гына, Япон темасы. Әмма ул менә безнең балалар да аны үлеп бетеп карый. Бәлки кызык булса безнекендә карарлар. Ни өчен без аны шикләргә тиеш? Аның өчен герой кирәк, герой. Фильмда да герой кирәк. Камыр Батыр, мәсәлән, Камыр Батыр мәсәлән. Менә Якутия дип сөйләдегез, иң беренче кинолары аларның шундый бер герой булган иде. Аны бик нык яраттылар инде якутлар, әйме? Ул шундый теге җүләрерәк, бер тилерәк бер малай, шундый кулаклы, күзлекле, ләкин шундый якутлар аңлый торган гына юмор белән сөйләшә торган бер малай иде. Алар әлбәттә аны карар өчен кинотеатрлар тулы иде. Менә шуннан башланды якут фильмнарының тарихы. Ләкин бүгенге көндә якут фильмнары кризиста, нык кризиста. Алар үз тамашачысы белән эшләп бетерделәр дә, хәзер үз алмыйлар булып чыга. Булды. Менә бу базар дигән киңәйтергә кирәк аны. Мин шуның турында әйтәм. Әгәр Якутиядә гына эш итсәң, ул әлбәттә теге никадәр кыйммәтрәк төшә фильмны төшерү, шул кадәр авыррак аны шул Якутиядә гына кайтарырга. Аңлыйсыз инде. Ләкин берничә фильм белән якутлар Россия дәрәҗәсенә чыгып карадылар, ләкин прокат булмады. Без Россия масштабына берәр фильм белән чыгып карадыкмы? Менә хәзер чыгып карыйбыз, Алла бирсә. Нинди фильм белән чыгып карадык, Миләүшә бит. Булмады бит. Ничек булды прокат? Каро нинде? Булмады бит инде. Анда да бит инде провал булды. Анда кеше әскилде алмас. Әскилде әйтәсез. Нидә Кольцода күрсәттеләр Каро кинотеатрларында, бөтен шул шелтәрдә, Каро шелтәрләрендә. Кеше күп килмәде. Аңа реклама әзи, кеше белмәде. Менә тарих турында әйтәбез, һәм сценарий турында әйтәбез, кызыклы сценарий кирәк дип, Мансур әфәнде. Бүгенге көндә татарча язган
сценаристлар, яки инде драматурглар дип әйтик инде. Мансур Гыйләҗев. Сездән кала тагын горизонтта, уфукта күренә. Мин тагын ул Альберт Шакиров, Мансур Гыйләҗев. Шул фестивальдә иң әйбәт татарча төшерелгән сериал булса, номинация әлбәттә җиңәр Альберт Шакиров. Альберт Шакиров. Сценарий язу бит ул бушка эшләү, ул энтузиазм белән, диме? Ул шул хәзер. Нәрсәгә яшәргә, нинди акчага яшәргә? Менә шуны әйтәм бит инде. Нинди ахмак язсын бүгенге көндә сценарий, әйтәләр сценарийлар юк, алар булмаячак та. Алар булмаячак та, каян килеп чыксыннар алар. Бушка бит беркемнең дә эшлисе килми. Эшлисең, менә мин сценарий яздым, 1 ел яздым сценарийме. Хәр шуның белән кая барырга, кая бәрелергә. Димәк, сез сценарий өчен акчаны ул фильм буларак формалашып чыкканнан соң гына ала аласыз. Ну, аны акча дип әйтеп булмый, дөресен әйткәндә. Ул акча бирелгән акчаны. Шуңа күрә без инде язабыз, беләсезме нәрсә? Без язабыз, менә мәсәлән, мин инерция белән, яме. Мин шулай йөргән нәрсәдер язып, яме, театр өчен, кино өчен. Менә мин инерция белән язам. Башка беркем дә язмаячак. Безнең арттан бер буында булмаячак безнеңчә. Сез язган әйберләрнең күпмесе чыга. Экранга барып җитә, сәхнәгә менеп. Ну, менә 10 сценарийдан берсе сәхнәдә экранда кала. 10 сценарийдан берсе. Менә бу сценарийлар белән ничек үзегез йөрисез, менә моны карап әле. Менә йөрим, менә Насурны очраттым, Насур, мин бер сценарий язган идем. Әйдә укып чыга әле шуны дип әйтә. Әйтәм мин Насур, укып чыгам әле уларны. Дөньяна барасы. Миләүшә Ләбибовны укый. Менә шулай. Миләүшә заказлар бирә миңа. Biz şulay birdemlikte eşleybiz bu. Bizge bilgiçlerini koydan tabırga. Mesela şuluk İlşat Rahim Bey turunda bik maqtab söyleybiz әйме. Ләкин ул да өзенең фильмын тавышландыру өчен китте Мәскәү студиясына. Менә бу якта инде студия фонд дип сөйлибез икән, Татарстанның потенциалы нинди дәрәҗәдә көчле? Теге сезнең эшкә дә инде беразга кагылып алыйм әле. Сорау бирим әле миндә. Безнең башкорт коллегалар белән эш алып барыламы бернинди сөйләшүләр? Ник дигәндә башкортлар белән. Әлбәттә. Әгәр дә мин аңлыйм, теге үзбәкләр белән без төшердек. Барыбер Үзбәкстанда үзбәк телендә, Татарстанда татар телендә, татар теле Үзбәкстанга чыкмый инде. Әгәр дә Башкортстан белән булса, безнең уже территория белән хәзер менә әзерләнәбез бер фильм төшерергә, ансын әле. Менә иң кулай вариант безнең өчен менә Башкортстан белән ниндидер бер уртак фикергә килергәдер. Әгәр дә уртак фикергә килеп булса. Инде специалистларга килгәндә, алар бар хәзер. Алар бар, аларны Илшат инде аның үз фикерләре булгандыр, миңа калса. Проблема юк димәк. Кадрлар проблемалары бар. Эшләгез. Мин сезгә ни өчен әйтәм, мин бит әле Казан мәдәният институтында, анда да бит инде мин дәресләр алып барам. Анда безнең бер кафедра бар, тавыш режиссерлары чыгара торган кафедра, һәм алар нык күп эшлиләр. Менә бүгенге көндә һәм нинди генә кино булса да, я аларның укытучылары Игорь Сиденко, я аның я укытучы, я укучылары. Бүтән җирдә алар эшлиләр, бүтән площадкаларда. Алар бардыр, әмма алар гаиләләрен үзләрен тәэмин итә алалармы? Аларга эш бармы? Я булмаса алар эш артыннан Мәскәүгә китәме? Луиза, менә сез специалистлар дисциплинада, уста специалистлар дисез, менә Зөлфияны әйттегез, 25 фильмда төшкән дип. Менә бездә иң күпчелек фильмнарны тавышландыручы ул менә сезнең бүгенге көндәге тавыш оператор, тавыш режиссеры Ринат Хайруллин мәсәлән. Алар безнең арабызда, алар күп, алар бар. Мәсәлән, шул ук Россия масштабында карасак, берәр актриса 25 фильмда төшсә, ул бик бай хатын булыр иде. Зөлфия, сез үзегез турында шулай әйтә аласызмы? Күренеп тора бит. Йорт алган хәзер йортта яши. Бай Аллага шөкер. Я, Мансур абый. Менә Миләүшә Ләбибовна берничә мәртәбә әйтеп китте, тарих кирәк, мин әйтергә инде вакыйга кирәк дип, менә безнең тема сайлауда бик кыен бит, дөресен әйткәндә. Менә тема сайлаганда, ул тема сайлау түгел, ул темаларны сызып бару. Чөнки безгә бу темага язу мөмкин түгел, безгә бу темага язырга рөхсәт. Мәсәлән, үзегез әйтәсез, татарда бүтән темада булырга тиеш, бүтән әйбердә бар татар. Булырга тиеш, ләкин бүгенге көндә бернинди мөмкинлек юк. Мәсәлән, тарихи темалар шикләнгән, менә легионнар турында язырга тема ачылып ята буга, ләкин ул катлаулы тема. Өстән әйтәчәкләр, ничек инде легионнар, ул кемнәр булгансың? Ул кемнәр, алар кайсы якта сугышканнар? Теге яктамы, бу яктамы, нинди темага алмасаң да, менә нәкъ шулай. Шуңа күрә теге бездә бит инде теге менә кала мәхәббәт, менә дөрес әйтәсең, бездә кала 3 тема. Ул мәхәббәт, ул гаилә тормышы һәм комедия. Менә 3 тема. Башка шикләнгән бит әле. Ул темалар шул кадәр нык шәйнәлгән. Күрсәтергә ярамый. Чөнки менталитет дигән әйбер бар. Ансы да шикләнгән. Театрда бит куйдырмадылар.
Мин мәхәббәт темасына да язган, мен шунда куйдыртмалар. Ул темалар шул кадәр нык чәйнәлгән, һәм алар шул кадәр анда яңа ниндер юл табу, шул кадәр, ә башка бездә бер тема да юк. Шуңа күрә миңа калса тарихи әсәрләргә мөрәҗәгать итәләрдер. Шулай. Юк, тарихи әсәрне без бер кашан бер ничек тә куя алмыйбыз, чөнки алар бик төшемле. Алар бик кыйммәткә төшә. Классик әсәр, әдәбият турында. Классик әсәрләр алар бу сүздә тарихи. Алар бит тарих әсәрләре. Бүгенге көн классикасы юк. Тарихның төрлесе бар икән. Юк, тарихның төрлесе. Кем кайсы яктан ишетеп куеп караган, име? Төшемле, анда бюджетны бер кашанда күтәрә алмый, куеп карадылар. Ләкин ул фильм булып чыкмый, ул телеспектакль дип атала ул. Бүтән безнең тарихи фильмнар ул телеспектакльләр, ул кино түгел. Чөнки тарихи кино төшерер өчен име бик күп акча кирәк. Һәрвакыт бүгенге көндә безнең дәүләт әзер түгел шундый төшемнәргә. Шуңа күрә тарихи әсәрләргә алынырга да кирәк түгел. Классик әсәрләр турында сүз бар иде. Классик тарихи бит инде ул. Һәрвакыттагыча без тапшыру ахырына гына кыздык. Бу урында бераз гына үзебез өчен йомгаклап шуны әйтәсе килә, без акча дип башладык һәм акча дип тәмамлыйбыз бүгенге тапшыруны. Алайда, кадерле дуслар, Татарстан кинематографының һәм татар милли фильмнарының традицияләре, аларның үз мәктәбе һәм әлбәттә киләчәге бар дип әйтә алабыз. Иң мөһиме татар фильмнары алар тамашачыга кадәр барып җитсен иде. Шундый теләктә сау булашабыз. Таяныр нокта һәр вакыт бар. Шуны онытмагыз.